Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгы кайбер темалар турында. Зур тизлек аркасында гомере üzülде. Машина белән ярышып лицейный заводы юлында халак булган чаллы егетен соңгы юлга озаттылар. Ковид белән авыручылар кимеде, шул исәптән Татарстанга битлек режимын туктатырга ниятлиләр. Финиш урынына үлем. Яршолыда законсыз төнге узышлар вакытында юл транспорт халакәте теркәлгән. Куркыныч фаҗига турында тулырак калдагы материалыбызда. 3 июнь төнендә металлургический урамында үлемгә китергән авария турында видео тиз арада социаль челтәрләрдә таралды. Кадрларда төнге законсыз узыш вакытында Toyota Chaser һәм Audi Q3 машиналарының бәрелешүе күренә. 36 яшьлек машина йөртүче ашыгыч ярдәм хастаханәсенә китерелә. Табиблар караганнан соң ул өенә җибәрелә. Икенче машина йөртүче урында ук үлә. Догонялись. Мой родной сын лежит вон там. Труп. И что вы делаете, а? В конце концов, тормозите. Это вам надо, что это вам дает? 6 июнь көне сәгатендә шәһәр моргы янында Равил Нуруллин белән хушлаштылар. Аны соңгы юлга озатырга туганнары, дуслары, урам узышларын яратучылар килде. Человек добрый, отзывчивый, очень любил глубокие мысли, любил японские машины. Ну, в общем, все, в принципе, как мы, близкие по духу товарищи, кто любит вообще тему автокультуры. Әлеге авариядан соң стрит-рейсерлар шәһәр мэрына мөрәҗәгать белән чыкты. Алар социаль челтәрләр аша Наил Мәгдиевтан тизлек яратучылар өчен законлы майданчык булдыруны сорый. Площадка это нужна будет по-любому, потому что на литейке, на кольцах, везде ночью это происходит, потому что это все как бы открыто, и гаишники, соответственно, всех гоняют. А гаишники гоняют, это больше, как бы, у них адреналин просыпается, и больше им это всего охота. И поэтому, как бы, вот это все происходит. Если бы была, соответственно, площадка какая-то, не было бы вот этого случая нелегальных гонок, было бы все безопаснее. Стрейсерлар мөрәҗәгатьләрен социаль челтәрләрдә генә юллау сәбәпле ул адресатка барып җитмәгән. Шәһәр башкарма комитетында безгә андый мөрәҗәгать килмәде дип белдерделәр. К мэру города Наилю Магдееву можно обратиться через интернет-приемную, либо направить обращение через почту, а также передать нарочно в мэрию. Кроме того, можно записаться на очный прием к мэру или, как вариант, написать в группу ВКонтакте администрации города Набережные Челны. Авария ехиди хезмәткәрләренең айрым игътибарын җәлеп итте. Автоинспекция башлыгы Радик Кадиков киңәш мәҗиде. Андый-мондый узышларны булдырмас өчен бөтен көчне куярга кирәклеге турында сүз алып барылды. Автомобиль, возьмите правила дорожного движения, что это такое? Это устройство предназначено для перевозки людей и грузов. Вот кратко. Но не для гонок. Есть спортивный автомобиль, дальше вот начиная с картинга, там выше баги, Формула-1 и тому подобное. Там есть кроссовые гонки, кто хочет. Вот это автоспорт. Якын арада дәүләт автоинспекциясе махсус чат булдырга планлаштыра. Анда һәр кеше узышлар уздыру урыннары турында хәбәр итә алачак. Татарстанда битлек режимын туктатачаклар. Ковид белән авыручылар саны кимү сәбәпле республиканың оператив штабы шундый карарга килде. Хәзерге вакытта тиешле документлар әзерләнә. Әлеге яңалыкка чаллы халкы ничек карый? Алар бүгенге көнгә кадәр битлек киеп йөргән микән? Киләсе сюжетта. Сәүдә үзәкләрендә, транспорт һәм башка җәмәгать урыннарында халык күптәннән битлексез йөри. Үзләрен саклаучылар бармак белән генә санарлык. Ковид турында хәтта иске дә алмыйлар. Күбесе прививка ясаттым дип кына аклана. Маску, знаете, я привита, поэтому и не ношу. А прививались вы когда? Прививалась, сейчас скажу, второй раз где-то 2 месяца тому назад. Ага. То есть после прививки вы решили, что маску носить не надо? Я решила тогда. Ага. А почему? Почему? Во-первых, неудобно. Во-вторых, маску, если даже одноразовую одевать, ее надо все-таки каждые полчаса менять. А для нас это неудобно. Там, где необходимо, там носили, там, где уж не требуют, не носили. То есть только по требованию? Да. А сами для себя как обезопасить? Нет, естественно, если я уж приболела бы, то я бы носила маску. Слава богу, чувствую себя здоровой, но мы же еще все привиты и следим за календарем прививок. Роспотребнадзор белдерүенчә, респиратор вируслар белән авыручылар саны кимү күзәтелә. Соңгы 14 атнада динамика уңай якка таба булган.
Количество заболевших внебольничными пневмониями вернулось к доковидному периоду. При этом нужно сказать, что в Республике Татарстан продолжается активное тестирование всех лиц с подозрением на новую коронавирусную инфекцию, и охват тестированием населения остается по-прежнему высокий. Этот показатель превышает нормативный и составляет 210 на 100 тысяч населения, а это значит, что мы продолжаем большое количество лиц тестировать, и при этом, что важно, количество лиц с положительным результатом составляет всего 0,6%. И это очень низкий показатель, который еще раз свидетельствует о том, что на сегодня очень низкая активность эпидемического процесса. Битлек ю хәзер мәҗбүри булмаячак, әмма Роспотребнадзор белгечләре иммунитеты түбән булган кешеләргә җәмәгать урыннарында үзләрен сакларга киңәш итә. Авыручылар саны кинәт артып китсә, битлек режимы янә үз көченә кайтырга мөмкин. Лилия Хәбибҗанова, Руслан Бикмөхәммәтов, Кирилл Хәбзи, яңалыклар. Яңгырлы һава торышыда камышауламады. Шолда автокросс буенча Россия беренчелегенең икенче этабы үтте. Бирегә илнең төрле төбәкләреннән 40лап узышчы җыелды. Иң кечкенә катнашучыга нибары 6 яшь спортчылар 5 спорт классында көч сынашты. Кискен борылышлар, трамплиннарны уздылар, катнашучыларның чыгышы тамашачыны таң калдырды. Улыбыз Хасаншин Данияр катнаша, 14 номер белән ул безнең. Шулай ул картинг белән дә заниматься итә, без аның өчен бик болит итәбез. Ул бик тырыш бала инде, ярышларда беренче урыннар алып килә. D3-450 классында беренчелекле КамАЗ Мастер юниор узышчылары Озат Бедрединов яулады. Спортчылар Захар Каргинов, Сергей Макаров икенче урынга лаек булды. Данила Сотникова һәм Максим Шерстяных 3нче урынны алды. Материал сатып алудан башлап тәрәзәләр урнаштыруга кадәр 20 еллык тарихы булганы пластик җитештерү берләшмәсе заманча тәрәзәләр тәкъдим итә. Дизайн, төс һәм үлчәм ягыннан ассортимент бик зур. Пластик оешмасы үз эшен Илбухтина авыл җирлегендә 2000 елда башлап җибәрә. Җитештерү 3 линиядән торган. Берсендә ПВХ-дан җайланмалар җыялар, икенчесендә алюминий җиһазлары, соңгысы пыяла пакетлары җыю цехы. Бер сменада гына Чаллы предприятиесендә 500дән артык пыяла пакеты һәм 300ләп тәрәзә ясалган. Эш автоматлаштырылган, барлык үлчәмнәр дә төгәл башкарыла. Заводта тәрәзә ясау өчен пыяла, профиль һәм металл җитәрлек, төсләр палитрасы бай. Оешма катлаулы тәрәзәләр дә җитештерә. Интерьерга карап, клиент теләгән тәрәзәләр ясый. Шунысы игътибарга лаек, 5 елга гарантия бирә. Мы должны делать хорошо, чтобы клиент сегодня купил у нас окно, через 15 или 20 лет пришел у нас купил. И сейчас это повторяется. То есть окна, которые мы в 2000-х годах ставили, люди приходят к нам и говорят, мы хотим поменять у вас же. А это, наверное, самая лучшая реклама, которая может быть. Чаллы оешмасы пластик тәрәзәләрдән тыш алюминий тәрәзә, ишекләр, балкон тәрәзәләре, фасад конструкцияләре дә тәкъдим итә. Җитештерелгән продукцияны йортка кадәр китереп бирәләр. Бәяләре кулай. Төп офис 43-16 адресы буенча урнашкан. Керү Пушкинская урамыннан, эшләү вакыты иртәнге сәгать 8дән кичке 6га кадәр. Белешмәләр өчен телефон 52 16 52. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. 22 июня. ДК КамАЗ. Ансамбль народного танца имени Игоря Моисеева.